Яңгырлы һава торышы да безнең уенчыларга комача уламый. Теннис буенча ярышларда Татарстандан Россиянең спорт мастерлары Полина Кудерметова белән Илья Симакин якладылар. Икесе дә Беларусь спортчыларын җиңеп, алтын яулады. Спортчылар артта калмый, соперниклар көчле бик, но барыбер алар булдыралар. Беренче урында барабыз, Аллага шөкер. Фехтование буенча ярышларда Казаннан Марта Мартьянова катнаша. Ул Олимпия чемпионы, 2 тапкыр Европа чемпионаты призеры. Марта Мартьянова в данном случае вообще является лидером. Марта Мартьянова хатын-кызлар арасындагы фехтованиедә лидер булып санала. Аның дәрәҗәле титуллары бар, мөмкинлекләре дә зур. Бүген сынатмас дип уйлыйбыз. Ипподромда да ярышлар, монда атта чабып барган килеш кылыч белән җирдә ятучы җайланманы алырга кирәк. Уеннарны югары дәрәҗәдә уздыру өчен 2000ләп волонтер җәлеп ителгән. Алар Казаннан һәм Россиянең 18 төбәгеннән килгәннәр. Бер көнне безнең елмаю көне иде. Менә бүген безнең кем күбрәк юл уза дигән көн һәм шушы көнне бетергәч без һәр волонтерны котлап, аңа рәхмәтебезне белдерәбез һәм төрле бүләкләр бирәбез. Чәчләребез акырган, шуңа күрә безне көмеш волонтерлар дип атыйлар. Сәвия Шакирҗанова иң өлкән волонтер, аңа июльдә 84 тула. Тәүлек буе аяк өстендә, уенчылар белән гелелемтәдә. Волонтер буларак беренче генә катнашуы түгел. Конфедерацияләр кубогы, футбол буенча чемпионат, World Skills'та да эшләгән. Хәзер БРИКС уеннарында ярдәмгә килә. Чит ил спортчылары белән дә уртак тел тапкан. Англис телен белмим, әмма ләкин аны белмәсә дә алар янында переводчиклары бар. Аларның нинди сораулары бар, через переводчикка общаться итәбез дә, аларга нәрсә кирәген беләбез. Елмаеп, исәнмесез дип әйтеп, аларга игътибар бирәбез инде. Адити Карабасапа Бразилиядән, Казан дәүләт медицина университетында укый. Шуңа күрә волонтер буларак беренчел ярдәм күрсәтә алачакмын ди. BRICS Games is a good opportunity. Бу үзеңнең осталыгыңны күрсәтү өчен дә бер мөмкинлек. Монда яңа дуслар табабыз. Башка илләрдән килгән кешеләр белән аралашабыз. Үзе бер тәҗрибә. Бүген барлыгы 35 комплект медаль уйнатылды. Бу бокс, шахмат, теннис, йөзү, спорт көрәше кебек ярышлар. Хәзер Татарстан спортчылары исәбендә 29 медаль бар. Инзилә Хөсәенова, Рамзил Гарипов, Яңа гасыр каналы.